Республикада 45 метр ұзынлықтағы зур алма бәліші пішіріп рекорд қойылды. Әлігі татлы бәлішіне біздің хабаршы бізді татып қарады. Татлы ризык әлі суынырға да үлгермәгән пішікшілер ең ұзын алма бәлішіне рекорд қою үшін аны бір зур істелге тізе. Зур шәкшәк пішіргенлерінде ишеткән идем, һәм менә бүген алма бәліші сіз барлық рекордларны да қойырға телейсіз бугай. Тирә юнга татлы алма исе тарала, рекорд су янында куела. Бәлешнең формасын һәм урынын очраклыгына сайламаганнар. Аның озын булуы су анасының толымын символлаштыра. Бәлешне 12 сәгатькә якын әзерләгәннәр. Метр 45,5. Озынлыгы 45 метр ярым, авырлыгы 53 килограммны тәшкил итә. Без үзебез үстергән алмалардан пешердек. Аларны бакчачылар үстерә. Выращиваем, у нас есть садоводы, которые растят, ухаживают. Пешекчеләр осталыкларын ашту әзерләүдә генә түгел, хәтта милли бию дәресләре биреп тә күрсәтә. Бу комплекста рекорд беренче тапкыр гына куелмый. Ел сайын туган авылым кунакларын яраткан милли ризыкларның зурлыгы һәм саны белән гаҗәпләндерә. Рекордлар урында теркәлә, хәзер алар унау. 13:21 минута. Мы устанавливаем рекорд. Рекорд куелды. Барлык халык та өстәл янына чакырыла. Пешекчеләр баллы пирогны чак кына кисеп өлгерә. Татлы алма бәлеше кисәкләре күз ачып йомганчы юк була. Очень вкусно, согласна. Бик тәмле, шәп, искиткеч чара. Мин мондый бәйрәмдә беренче тапкыр бик шатмын. Комплекс әле тагын күп тапкырлар кунакларны милли ризыклар белән рекорд куеп гаҗәпләндерер. Алия Галиуллина, Диана Дасаева, Александр Решеткин, Татарстан яңалыклары.